Эфирда яңалыклары вакыты студияда Лейсан Галиева. Тапшыруыбызны узган ялларның төп вакыйгасыннан башлыйбыз. 9 майда бөтен ил җиңү көнен билгеләп үтте. Әлмәттә җиңү көне иртәсе мәңгелек утка чәчәкләр кую белән башланып китте. Монда иртән иртүк халык сугыш кырларыннан кайтмаганнарга хөрмәт вә рәхмәт йөзеннән кызыл кәнәферләр куя. Безнең төшерү төркемендә бөек җиңүнең 81 еллыгына багышланган чаралардан читтә калмады. Алсу Ахмәтҗанова дәвам итә. Әлмәтлеләр иртәнге 7-дән алып бүген мәңгелек утка сугыштан кайтмаган ата-бабаларыбыз истәлегенә чәчәк куярга җыела. Монда балалар, өлкән яшьтәгеләр, урта яшьтәгеләр җыела. Бүген хәтер көне һәм һәрберебезнең бурычы мәңгелек утка килеп бүген искә алу. Еллар узган сайын ветераннар софы сирәгәя барса да, аларның истәлеге ныгый гына бара. Мәңгелек ут янында бу көнне монда тынлык, һәйкәл янына халык агыла. Вы знаете, несмотря на вот эти десятилетия, которые... Үткән дистә елларга карамастан хәтер мәңге яшәячәк һәм бу тарихны юкка чыгармау безнең төп максат. Халык булганнар, алар шундый яшь пионерлар булганнар, яшь егетләр бер нәрсәгә карамый, илебезне сакларга киткәннәр. О погибших были такие молодые, юные пионеры даже, вот герои Советского Союза. Это отдельный целый пласт. Мәңгелек утка шәхси тәртиптә генә түгел, бөтен коллективлар белән дә килгәннәр. Предприятиеләр, иҗтимагый оешмалар һәм аеруча символик рәвештә десантчылар, хәрби кадрлар һәм махсус хәрби операциядә катнашучылар. Бу заманның тере бәйләнеше. 1945 елда җиңүчеләрдән алып бүгенге геройларга кадәр. День Победы – это священный праздник для всех. 9 май һәркем өчен изге бәйрәм, хөрмәт белән искә алабыз. Һәм без якты киләчәгебез өчен үз гомерләрен калдырган сугышчыларыбызны беркайчан да онытмаячакбыз. Воинов, которые оставили свои жизни для нашего светлого будущего. Слезы наворачиваются. Күз яшьләреннән башка уза алмый бу бәйрәм. Бу бит безнең әтиләрнең, бабайларның тормышы. Әгәр алар булмаса, алар җиңү чыкмасалар, бу җиңү булмас иде. Димәк, алар булмаса, без дә булмас идек. Мин шулай дип уйлыйм. Если бы не было этой победы, не было бы нас. Я так думаю. Мы пришли вот почти. Без бу көнне хөрмәтләргә килдек. Без исән-сау, сәламәт булуыбызга бик шат. Һәркемгә дә шуны телим, дөньялар тынычлансын. Всем, чтобы мир был на земле. Шәһәрдә бәйрәм чаралары дәвам итте, ләкин мәңгелек утның бу минуты җиңү көненең иң мөһим өлеше булып кала бирә. Алсу Ахмәтҗанова, Олег Павлов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә җиңүнең 81 еллыгын бәйрәм итү үзәкләштерелгән җиңү парады белән дәвам итте. Дистәләгән студентлар, мәктәп укучылары, кадетлар Ленин урамын тутырып марш белән уздылар. Шәһәрнең вокал һәм хореографик коллективлары бөек Ватан сугышының иң куркыныч һәм тәэсирле мизгелләрен, тыныч балачактан алып аерылышуның ачы минутларына кадәр спектакль изекләрендә күрсәттеләр. Бүген бөтен Россия белән без 81-нче тапкыр бөек җиңүне бәйрәм итәбез. Татарстан Республикасында быел 92 фронтовик калган. Әлмәт районында сугышта катнашкан бердән-бер ветеран яшәп килә. Безнең бурыч әлеге тарихны онытмыйча мәңгегә саклап калырга. Парад! Под государственный флаг Российской Федерации! Знамя Победы! И государственный флаг Республики Татарстан. Смирно! Для встречи слева! Бөек Ватан сугышы 1418 көн дәвам итә. Сугыш елларында 1710 шәһәр һәм 70 меңнән артык авыл җимерелә. Рәсми мәгълүматлар буенча 27 миллион кеше үлгән. Шуларның 18 миллионы гражданнар халкы. Бөек Ватан сугышында СССР җиңүе сугышчыларның моңарчы күрелмәгән батырлыгы аркасында яулана. Беренче көннәреннән Әлмәт районында хәрби бурычлы гражданнарны мобилизациялау башлана. Сугыш елларында Әлмәт һәм Акташ хәрби комиссариатлары тарафыннан гамәлдәге армия сафларына 18652 кеше алына. Шуларның 10131 фронттан кайткан, 8521 кеше вафат булган һәм хәбәрсез югалган. Сегодня мы отмечаем 81-ю годовщину Великой Победы.
с чувством гордости и благодарности. Всех нас объединяет память о героических событиях и людях, отстоявших свободу и независимость нашей страны. Жеңу күні ата-бабаларыбызның үз эрешенә төшкән авырлыклар ашасынмыйча, сыгылмыйча үтүе рухи ныклыгын тантанасы турындагы хатирәләрне яңарта. Ватанның азатлыгын фидакарлык белән саклап калган җиңүчеләр буына бик шиксез рәхмәтле. Равнение направо! Шагом марш! Бүйек җиңү парады вакытында Ленин урамы студентлар, мәктәп укучылары һәм кадетлар белән тулды. Алар бердәм тәртиптә каһарман үткәннәр белән горурланучы һәм киләчәкне якларга әзер булган яңа буынны символлаштырып уздылар. Парадның төп тамашачылары, ветераннар, тыл хезмәтчәннәре, сугыш балалары программаны беренче рәттән күзәтте. Алар арасында сугыш вакыты баласы Ножия Шәрипова да бар. Бүген аңа 97 яшь. Өлкән яшенә карамастан ул һәр ел әлеге чараларда катнашырга тырыша. Безнең шулай бәхет ясаган өчен солдатларыбызга Алланың рәхмәте яусын. Аллага шөкер, солдатларыбыз сугышып, безне хөрмәтләп яшәде инде. Без сугыш балалары, конечно. Тантаналы парадны махсус хәрби операциядә катнашучылар тәмамлады. Аларның монда булуы батырлыкның һәм ватанга тугрылыкның төп кыйммәтләр булып калуын тагын бер кат раслады. Два мира столкнулись в смертельном бою. Театральләштерелгән спектакль тамашачыларны 1941 елның июненә алып кайтты. Кечкенә актерлар үз яшьтәшләренең балачаклары сугыш белән üzülгән елларын сурәтләсә, фронтка китүчеләр белән саубуллашу күренеше иң эмоциональ ноктага әйләнде. Бу урында тамашачы күз яшьләрен яшерә алмады. Потери без счета. Родина-мать в ярко-алом плаще строго взирает с плакатов. Әлбәттә, 9 майга әзерләнгән программа тарихның тере дәресе булды. Бу көнне шәһәр бәйрәм итеп кенә калмады. Ул 81 ел элек булган авыр чорны искә алды. Мондый хисләр кешеләр күңелендә яшәгәндә батырлыкны искә алу, буыннан буынга күчәргә тиеш. Ударом двойным отвечать на удар на рубежах обороны. Алсу Ахмаджанова, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. 9 май бәйрәме Әлмәттә 15 урынны үз иченә алган. Иртәнге 9-дан шәһәр бер зур интерактив урынга әверелде. Биредә интерактив нокталар һәм күргәзмәләр оештырылды. Быел бәйрәм программасы һәркем күңеленә хуш килерлек итеп уйланылган иде. Безнең төшерү төркемендә әлеге нокталарны күзәтте. Бәйрәм көнне Ленин урамы җәяүлеләр өчен иҗат бульварына әверелде. Яшүсмерләр клублары, педагоглары балаларны сувенирлар ясарга өйрәтә. Ә һөнәрчеләр күргәзмә белән гаҗәпләндерә. Муса Җәлил һәйкәле янында классик яңгырый. Биредә шәһәрнең музыка мәктәпләре үз концертларын бирә. Фронт боткасы бәйрәмнең махсус урыны. Аның артында чиратлар тезелә. Мәдәни программаның үзәге булып Артсыбантуй бөтен Россия конкурс күргәзмәсе булды. Быел проект Россиянең мәдәни кодына багышланган. Илнең 15 төбәгеннән 30 уникаль әсәр классикадан алып бүгенге көнгә кадәр. Очень красиво нарисован. Сначала подумали, что это просто фотография, а потом приблизили близко туда освещение, близко подошли, как будто маслом нарисовано, как будто реально это люди сидят и икона яркая. Драма театры артында хәтер почмагы оештырылган иде. Геройлар көннәр экспозициясе хәзерге ватанны саклаучылар турында сөйли. Биредә фронт концерты балалар фестивале дә узды. 9 май һәр гаиләнең үз хәтер тарихы яңгыраган көн дип таный Әлмәт шәһәрендә яшәүче Айдар Габидуллин. Аның гаиләсендә ватанны яклаган, тылда эшләгән, фронттан якыннарын көткән, ышанган һәм җиңүне якынайткан кешеләрне искә алу гадәти күренеш дип сөйләде ул. Куанабыз бөтен гаиләбез белән бергәләшеп. Нигә дигәндә, минем дә бабай бит инде сугышта катнашкан. Ул да сөйли иде. Аны бармагын пуля китеп тиеп киткән булган, әйме? Медальләре белән бергә чыга иде 9 май парадларына. Шуңа күрә бу безнең өчен бәхетле дә көн, ләкин уйландыра торган көн дә. Алсу Ахмаджанова, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Җиңү
көне үзенчәлекле дата. Ел сайын бөгелмәдә аны горурланып билгеләп үтәләр. 1 минут тынлык һәм төре чәчәкләр белән. Бөек Ватан сугышында җиңүнең 81 еллыгы уңаеннан шәһәрдә парад, бәйрәм концерты булып узды. Тулырак мәгълүмат алдагы сюжетта. Мәңгелек ут мемориалына чәчәкләр салу. Бөек Ватан сугышында катнашучылар истәлегенә. Бу зур хөрмәт. Кызыл кәнәферләр сугыш геройларының каны төсендә яу кырында ятып калган батырларны 1 минутлык тынлык белән искә алдылар. 9 май бәйрәменең төп мәйданы техника йорты янында. Шәһәр халкы һәм кунаклар җыелды. Кешеләр Бөек Ватан сугышында катнашучыларны һәм тыл хезмәтчәннәрен хөрмәтләү өчен килгән. Безнең бабаларыбыз сугышта катнашып фашизмны җиңде. Без аларга моның өчен рәхмәтле. Алар безгә тыныч тормышта яшәргә мөмкинлек бирде. Без аларның казанышларын онытмаска тиеш. Техника йорты мәйданында җиңү парады көннең төп вакыйгасы. 41 парад тартмасы бердәм сафта булып узды. Бу 1221 бөгелмәле. Мәктәп укучылары, кадетлар, яшь армиячеләр, студентлар, УФСИН хезмәткәрләре һәм Форпост шәһәр патриотик үзәгендә тәрбияләнүчеләр. Настроение у нас просто отличное. Кәеф шәп, җиңү көне. Ел сайын катнашабыз. Безнең балалар парадта катнаша һәм без моның белән горурланабыз. Участие в параде. Парадта катнашу шундый дулкынланулы ул. 9 майда горурланып катнашабыз. Безнең тартма үз бурычын үтәде дип саныйбыз. Минем әбиемнең әнисе сугышта катнашкан. Әни буыны буенча әбием сугыш баласы булган. Ул тылда эшләгән. Техника йорты янындагы аллеяда хәтер дивары ачылды. Бөгелмәдә монда экспозиция беренче тапкыр барлыкка килде. Бу Бөек Ватан сугышында катнашучыларның истәлеге өчен. Монда һәркем үз туганының фотосын куя ала. Концерт кич белән дә дәвам итте. Бабкины внуки ансамбле чыгышы һәм салют белән бәйрәм чаралары тәмамланды. Айсул Миннибаева, Яхин, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Җиңү көне илебез тарихына мәңгелеккә уелып калган иң олы бәйрәм. Азнакай районыннан гына да фронтка 16 меңнән артык кеше киткән. Аларның 8 меңнән артыгы яу кырында ятып калган. Бөек җиңүнең 81-нче язын район халкы зур кылыч белән каршы алды. Бу хакта тулырак мәгълүмат хезмәттәшләребез сюжетында. 9 май бәйрәме мәңгелек ут янган җиңү мәйданында башланып китте. Биредә Бөек Ватан сугышы каһарманнарын 1 минут тынлык белән искә алдылар. Алга таба азнакайлылар җиңү паркында җыйналды. Биредә билгесез солдат һәйкәленә чәчәкләр салдылар. Тынычлык күгәрченнәрен һавага очырдылар. Бәйрәм уңаеннан шәһәрнең Чатыртау арена спорт комплексы каршында мәйданда батырларның даны мәңгелек дип исемләнгән күргәзмәләр зонасы эшләде. Юбилейный стадионында Бөек җиңүнең 81 еллыгына багышланган тантаналы чара узды. Илгә җиңү яулаган ветераннарны, тылда армый-талмый хезмәт куйган апаларны, тормышның бар михнәтен татыган сугыш чоры балаларын җиңү бәйрәме белән муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин котлады. Бүген бөтен ил буенча, үзебезнең шәһәребездә зур бәйрәм. Җиңү көне, бөек җиңү көне белән барлык азнакайларны тәбрик итәбез. Без инде бик зур рәхмәтләребезне җиткерәбез үзебезнең сугышта катнашкан ветераннарыбызга, тыл хезмәтчәннәренә, сугыш чоры балаларына. Тантаналы чарада шулай ук Татарстан Республикасының Дәүләт Советы депутатлары Нәҗип Хаҗипов, Алмаз Фәритов та катнашып, район халкына теләкләрен җиткерделәр. Балалар һәм үзешчәннәр катнашында театральләштерелгән күренеш, җырлы-биюле чыгышларны халык яратып, дулкынланып, күз яшьләре аша карады. Дәһшәтле елларны искә алды. Минем әтием сугышта булган, 4 ел хезмәт итеп, яраланып кайтты. Совхозда фуражир булып эшләде, завток булып эшләде, пенсиягә чыккач та эшләде. Әнием тоже сугыш
Тыл ветераны инде. Әтиемнең бик күп медальләре, орденнары бар. Мин үтемдә саклыйм шуны. Мой дедушка по Минем әни ягыннан бабам Латыпов Мөхәммәтҗан улы 1943 елның 28 ноябрендә Батырларча һәлак булган. Чыгышы белән ул Сукаеш авылыннан үз вакытында социализмны төзегән, Камышлы колхозы рәисе, Сымытыкта район комитеты әгъзасы булган. 6 баласы ятим кала, ачлык, ялангачлык шулга бала. Питание было очень скудное. Кичке якта азнакайлыларга җөмһүриятебезнең танылган җырчылары Алсу һәм Азат Фазлыевлар катнашында концерт программасы күрсәтелде. Бөек җиңү бәйрәменең кульминацион мизгелләре бәйрәм салюты булды. Илмира Шарифуллина, Алмаз Иксанов, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясы. Сугыш күпме кешенең язмышына үтеп кирип, өмет хаялларын шәлпәрәмә китергән. Көннәр үткән сайын шул елларны авырлыгын үз иңнәрендә күтәргән буын сирәгәя. Тарихи хатирәләрне саклау, мәңгеләштерү һәм буыннан буынга күчерү максаты белән районыбызда күп чаралар үтте. Түбән Мактамада да тантаналы митинг узды. Җиңү хөрмәтенә автомат залпы яңгырады. Ватаны саклаучылар мемориалы янында туган илен яклап үз гомерләрен биргән һәм авыр сугыштан җиңү белән кайткан кешеләр турында истәлекне хөрмәтләп саклаучылар җыела. Түбән Мактама авылыннан 236 кеше фронтка киткән, 141 һәлак булган. Пока жива память. Аларны хәтеребездә кадерләп саклыйбыз. Алар без яшәсен, укысын, саф һавадан, зәңгәр күктән ләззәт алсын өчен үз гомерләрен биргәннәр. Безнең киләчәк өчен миллионнарча кеше гомере өзелгән. Погибли миллионы людей. Дәһшәтле сугыш елларында яу кырында башларын салган, туган якка кайткач вафат булган батырларны 1 минут тынлык белән искә алдылар. Шуннан соң митингта катнашучылар мемориалга чәчәкләр салды. Рәфик Зайнуллин өчен 9 май үзенчәлекле бәйрәм. Аның әтисе Бөек Ватан сугышында катнашкан. Сугыш турындагы хәтерне яшь буынга тапшырырга кирәк. Бу безнең бурыч һәм тыныч киләчәкнең нигезе дип саный. Минем әтием сугышта катнашкан. Менә хәзер менә точно гына әйтә алмыйм, яшь вакытта кирәк түгел безгә. Хәзер олгайгач саларга алар уже юк, уже кайсы фронтта сагышканын белмим, менә яраланып кайтты. Алар иптәшемнең атасы Башкириядан, Башкорт дивизиясында Берлинга чаклы барып, ул исән сау кайтты. Шараның икенче өлеше мәдәният йорты янында дәвам итте. Биредә балаларга остаханәләр, тирдан ату мөмкинлеге һәм фотозона оештырылган иде. Шулай ук барлык килүче кунакларга концерт программасы да күрсәтелде. Артистлар тарихтагы кайгылы көннәр турында искә төшерде. Сәхнәдән ватан турында шигырьләр, сугыш еллары турында җырлар яңгырады. Күпләр чарага сугышкан туганнарының портретларын алып килә. Два прадедушки было. Один Мухаммад, он вернулся с войны, все, а второй, я не помню, как его зовут, но он пропал без вести. Мой прадедушка это Валиев Акрам, он воевал на Великой Отечественной войне. Он спасал людей во время обстрела на лодке 6 раз. Асунариева, Олег Павлов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.